Зейде яшәүче Әхмәтҗановлар гаиләсе дә иртәдән сайлау участогына килеп үзләренең тавышларын бирделәр. Сайлауларга гаилә белән йөрү аларда күркәм традиция. Күп балалы гаилә буларак илебез киләчәген кайгырту безнең бурыч дигән фикердә алар. Biz bugün bütün gailemiz bilen saylağa kildik. Biz bu saylalardan barısı əbədkinə kütəbiz. Aldağı günlərdə barısı əbəd bolsun. Bizim bağlarımız için, gailemiz için barısı da əbəd bolar ola bilsin. Айгөл белән Айрат Әхмәтҗановларның уллары Салаватка 18 яшь тулган. Беренче тапкыр мөһим вакыйгада катнаша. Мин бүген беренче тапкыр сайларга килдем. Бердәм тавыш биргәннән соң Әхмәтҗановлар гаилә белән сайлыйбыз дигән беләзеккә дә ия булдылар. Бу беләзек гаилә белән сайлауга килүчеләргә бирелә. Ул музей, кинотеатрда, без сараенда һәм мәдәни чараларда бушлай катнашу мөмкинлеге бирә. 14-48 сайлау участогында бәйрәм рухы иде. Үзләренең гражданлык бурычларын үтәргә килүчеләрне җылы каршы алып, студентлар ямьле чыгышларын бүләк иттеләр. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.